Шимбә көннәренең берсендә Гайса үз шәкертләре белән иген кыры буйлап барган чакта, шәкертләре башак өзде һәм учларында уып бодай бөртеге ашады. Фарисейларның кайберләре шунда аларга: "Ни өчен сез шимбә көнне эшләргә ярамаганны эшлисез?" диделәр. Гайса аларга: "Давыд һәм аның юлдашлары ашыккач, Давыдның нәрсә эшләве хакында укыганыгыз булмадымыни? Ул изге йортка кереп, руханилардан башка бер кемгә дә ашарга рөхсәт ителмәгән Аллаһыга багышланган икмәкләрне алып ашаган, үзенең юлдашларына да биргән" дип җавап кайтарды. Һәм сүзен тәмамлап, "Адәм углы шимбә көннең хуҗасы" диде. Икенче бер шимбәдә Гайса гыйбадәтханәгә килеп, халыкка гыйлем бирде. Анда уң кулы кырышкан бер кеше бар иде. Канун белгечләре һәм фарисейлар исә Гайсаны гаепләргә сәбәп эзләп, шимбә көнне авыруларны савыктырмасмы икән дип аны күзәтеп тордылар. Гайса аларның уйларын белеп, кулы кырышкан кешегә: "Тур да, уртага чыгып бас" диде. Теге кеше уртага килеп басты. "Мин сезгә шундый сорау бирәм", диде Гайса канун белгечләренә һәм фарисейларга. "Шимбә көнне яхшылык эшләргә рөхсәт ителәме, әллә яманлыкны? Кеше гомерен саклап калыргамы, әллә аны харап итәргәме?" Гайса һәммәсен күздән кичереп, теге кешегә: "Кулыңны суз" диде. Теге кеше шулай эшләде һәм аның кулы савыкты. Фарисейларның һәм канун белгечләренең бик нык ачулары чыкты, һәм алар Гайсәгә каршы нәрсә эшләргә икән дип киңәшергә тотындылар. Шул көннәрдә Гайса дуга кылу өчен тауга күтәрелде һәм төн буе Аллаһыга дуга кылды. Иртәгесен шәкертләрен үзе янына чакырды да, алар арасыннан 12-сен сайлап алып, рәсүлләр дип атады. Ул Петр дип исем кушкан Шимонны һәм аның бер туган кардәше Андрине, Якубны, Яхьяны, Филиппны, Бартуломайны, Маттайны, Томасны, Халфай углы Якубны, көрәшче кушаматлы Шимонны, Якуб углы Яһүдәне һәм соңыннан хыянәтче булачак Яһүдә Искариотны сайлап алды. Гайса рәсүлләр белән бергә таудан төште. Тау итәгендәге тигез җиргә аның күп санлы шәкертләре бөтен Яһүдиядән, Иерусалимнән, Сур һәм Сидун шәһәрләре урнашкан диңгез буе төбәкләреннән Гайсаны тыңлар, авыруларыннан арыныр өчен байтак халык килгән иде. Явыз рухлардан газап чигүчеләр дә сихәтләнеп китә иде. Һәммәсе Гайсәгә урынырга омтылды, чөнки аңардан бөркелгән кодрәт барысын да савыктыра иде. Шәкертләренә карап, Гайса сөйли башлады. "Фәкыйрләр, сез бәхетле, чөнки Аллаһы патшалыгы сезнеке. Әй сез хәзер ач калганнар, бәхетлесез. Сез тук булачаксыз. Әй сез күз яшы куючылар, бәхетлесез. Сез сөйүнештән көләчәксез. Адәм углы хакына кешеләр сезне нәфрәт итсә, үз араларыннан куып җибәрсә, хурласа һәм исемегезгә тап төшерсә, сез бәхетле. Шул көнне куаныгыз һәм шатлыктан сикерегез, чөнки күктә сезгә әҗере зур булачак. Ул кешеләрнең ата-бабалары да пәйгамбәрләр белән шулай эшләгәннәр. Ә сезгә, байлар, кайгы, сез инде җитәрлек юандыгыз. Хәзер тук булганнар, сезгә кайгы, сез ашка интегерсез. Бүген авыз йырып көлүчеләр, сезгә кайгы. Сез хәсрәт чигәрсез һәм еларсыз. Сезне бар кеше мактый икән, сезгә кайгы. Чөнки аларның аталары да ялган пәйгамбәрләрне шулай мактаганнар. Ә сезгә, мине тыңлаучыларга былай дип әйтәм: дошманнарыгызны яратыгыз. Сезне нәфрәт итүчеләргә яхшылык эшләгез. Сезне каргаучыларны фатихалагыз. Һәм үзегезне рәнҗетүчеләр өчен дуга кылыгыз.
Bir яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Өске киемеңне тартып алучыга күлмәгеңне дә алырга комачаулама. Сораган һәр кешегә бир, һәм үзеңнекен алган кешедән кире сорама. Кешеләрнең сезгә нәрсә эшләвен теләсәгез, үзегез дә кешеләргә шуны эшләгез. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Үзләрен яратучыларны гөнаһлылар да ярата. Үзегезгә яхшылык кылучыларга гына яхшылык эшләсәгез, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшли. Бурычка биргәндә кире алырмын дип уйласагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да башка гөнаһлыларга бурычка биргәндә, шуның кадәр үк кире кайтарып алырмын дип уйлап бирәләр. Ә сез киресенчә, дошманнарыгызны яратыгыз, аларга яхшылык эшләгез, кире алырмын дип өметләнмичә бурычка бирегез. Шулай эшләсәгез, сезгә әҗере зур булыр, һәм сез Аллаһы Тәгаләнең балалары булырсыз. Яхшылыкның кадерен белмәүчеләргә һәм явызларга да миһербанлы бит ул. Күктәге атагыз шәфкатьле булган кебек, сез дә шәфкатьле булыгыз. Башкаларны хөкем итмәгез, шул чагында сезне дә хөкем итмәсләр. Бер кемне гаепләмәгез, шул чагында үзегезне дә гаепләмәсләр. Кичерегез, һәм сезне дә кичерерләр. Бирегез, һәм сезгә дә бирерләр. Итәгегезгә күп итеп салырлар. Үлчәү савытын селкетеп, баскалап тыгызларлар. Кырыеннан түгелә башлаганча тутырырлар. Нинди үлчәм белән үлчәп бирсәгез, үзегезгә дә шундый үлчәм белән үлчәрләр. Гайса аларга гыйбрәтле бер сүз сөйләде. Суқыр суқырны җитәкләп бара аламы? Икесе дә чокырга егылып төшмәсме? Шәкерт үзенең остазыннан өстен була алмый, әмма өйрәнеп җиткәннән соң һәркем остазы кебек була. Ничек син туганыңның күзендәге шүп бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Ничек син үз күзеңдә бүрәнә була торып, туганыңа «Кая туганым, күзеңдәге шүпне алыйм әле» дип әйтә аласың? Ике йөзле. Элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар. Шуннан күзең яхшырак күрер, һәм туганыңның күзендәге шүпне ала алырсың. Бер яхшы агач та начар җимеш бирми, һәм киресенчә, бер начар агач та яхшы җимеш китерми. Һәр агачны җимешенә карап таныйлар. Күгән куагыннан инҗир, әшәнечкеле агачтан йөзем җыймыйлар. Яхшы кеше күңелендәге яхшылык хәзинәсеннән яхшылык бөркелә, ә явыз кеше күңелендәге явызлык хәзинәсеннән явызлык саркый. Чөнки кеше күңеленнән нәрсә ташыса, аның телендә дә шул була. Ни өчен сез миңа «Хәкимем, хәкимем» дисез, ә үзегез мин әйткәннәрне үтәмисез? Яныма килеп, мине ишетеп сүзләремне үтәүчене менә нинди кешегә тиңләп була. Ул, йорт төзегәндә җирне тирән итеп казып, аны таш нигез өстенә салган кеше кебек. Ташкын вакытында ярларыннан чыккан сулар йортка килеп бәрелгән, ләкин аны селкетә алмаган, чөнки ул нык итеп төзелгән. Ә инде ишетеп тә сүзләремне үтәмәүче кеше, нигез салмыйча гына җир өстенә йорт төзегән кеше кебек. Ташкын сулар йортка килеп бәрелгән, һәм ул шундук авып төшкән. Аңардан бер ни калмаган.